Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Кеше дөньяга килгәч иң мөһиме ике тәңгә икән. Беренчесе аның туган көне. Икенчесе якты дөньяга ни өчен килгәнен аңы белән белгән көне диләр психологлар. Бу фикерләр белән мин дә килешәмен. Һәм шулай ук мөһим, нинди дөньяда яшәүең түгел, җаныңда, күңелеңдә нинди дөнья яши. Ник шулай башлый тапшыруны Зифа Нагаева дисездер? Юкка гына түгел. Туган тел дулкыннарында күзгә күз карашып тапшыруында бик уникаль, кызыклы шәхес героем бүленгән. Һәм инде күңелләрегезгә хуш булачак. Әйтеп үтәсе килә, якынрак килегез. Кемнәрдер аны белә, ә кемнеңдер хәтеренә төшерәбез. Кичә мунчада нишләп утыра идең әле син? Almınça bizi de duslaştıra, barsızlardı kavuştıra. Tasxab bidik, beni mi yazmış bir digede alıştırmam. Alfred, apkileli salkınım, jırlap bulmayı bitatu. Allah. Күпләр күреп, әнә бит безнең Айрат Гәрәев, безнең дип әйтеп алдылар сине танып. Һәм күпләр инде, тапшыру бик кызыклы булмакчы дип, якында китәрлек булмастыр дип, зәңгәр экраннар янына йылыштылар. Салават үзе ишетсә, син инде бик күп пародиялар, бик күп барысында күрсәтәсең, бик кызыклы алымнар белән, минем күзәтүләрем, һәм бигрәк тә соңгы аралыкта синең социаль челтәрләрдә шулкадәрле актив алып баруың үзеңнең битеңне. Һәм инде Салават ишетсә, дисәм, нәрсә дип җавап бирәсең? Салават абыйны, әлбәттә инде барысы да хөрмәттә, без аларның җырларында үстек бит. Салават абый, Айдар Галимов, алар барысы да безнең өчен легенда. Һәм аларның харизмалары бит көчле. Аларның җырларын җырлаганда, аларыңча кыйланмайча мөмкин түгел. Һәм инде шуңа күрә күңелле булсын өчен, халыкта нәрсәгәдер әзрәк отвлекаться итсен өчен бу авыр дөньяларда, бүген дөньялар шундый авыр, качакта бит тәнкыйтьләр дә, нишләп дөньялар шундый авыр, сез көләсез. Бездә төшенчелеккә бирелсәк барыбызда, әлбәттә барсы төшенчелеккә бирелер. Ул әле матур сөйләп кенә утыра. Ул Салават алдында отчет тота дисезме әллә? Ул шул стористан соң икенчесен яртылаш Салават ролен төшергән, яртылаш үзен төшергән. Утта яндырып чабындыра Салават мунчада аны. Хәзер безнең тапшыру чыкканча ул үтеп китә сторис битләре. Берәр бу алымны бәлки күрергә ирешер һәм Салават булып җавап бирә. Менә күрмәгәнен күрсәтәм. Шуңа күрә бик кызыклы әлбәттә киттек. Димәк, безнең студиябызда кунакта соңгы вакыт аралыгында аеруча бик популяр блогер дип әйтә алам. Күз тимәсен, һәм инде бик күп гаиләләргә матур иттереп юбилейлар, тантаналар уздырып, һәм җыр белән дә күңелләргә хуш булган Айрат Гәрәев. Сәнгати күңел. Айрат, кәеф шәп икәнен күрсәттек, шулай бит? Әлхәмдүлилlah. Әйдә киттек. Бәләкәй чакларга шундый инде теге термек кенә җыбырдык кына малай булып үскәнсең, Бүздәк районы Алан авылында. Ничә яшьтән үзеңне хәтерли башладың менә шундый Айратны булдырыр өчен? Шундый Айратны булдырыр өчен хәтерли башлагандыр мин чак кенә соңрак. Үземне хәтерли башлаганда без әти-әни белән Бүздәккә менә шулай нидер истәнек калган, уң яклап әтием, сул яклап әнием мине җитәкләп Бүздәк урамыннан нәрсә эшләп йөргәнбездер, ансын хәтердә түгел, әмма ләкин менә шушы мизгел минем нык хәтердә калган. Һәм еллар үткән саен шушы мизгел нидер искә төшкән саен күбрәк мине, ничек дип әйтим, йомшарта һәм күзгә ничектер яшьләр тула. Чөнки инде дөнья алга бара, хәзер ул вакыттан соң бит инде хәзер 40 ел үткән. Әти-әниләр дә инде үзгәрде. Шушы мизгелләрне күргән саен шушы хатирәләр нык баса. Мин шугай инде бәләкидән, чөнки без мин бит инде беренче бала булгач гаиләдә, әлбәттә әни эштә, әти эштә, Шиләбегә киттек тә, анда Михкалонны дигән җирдә тора башладык, бәләкәй генә бүлмә, мине калдырып киткәннәрдер инде баргачында, бәлки садикка да бирергә возможностьлары булмагандыр. Шуннан соң элек барай хәтерегездә булса, радиога тыгып, наушник киеп, радиога гына тыга торган. Мин шуны кигәнмен и 220 розеткага шалт. И моны төшләр виш янып беткән булган.
Мен инде бик хәтерләмәймен, но менә шундый кирмәгән, чыкмаган җирләр бик күп инде. Кирзавод бар безнең авылда, анда нәнәй белән йөридем Кирзаводка. Шу куям инде. Бер җирдә качып, вагонетка белән килеп шут, мине тапа бетермәгәннәр. Менә шулай дөньяны гизеп, бүгенгесе көнгә чаклы килеп җиттем, Аллаһка шөкер. Инде мәктәптә укыган вакытта син әле тауларда, әле аланда, Шиләбедә дә булып алдың бит инде. Һәм шул аралыкта менә синең шушы сәнгатькә тартылган вакытларың җыр белән бәйле булган бит инде. Әйдә. Әлбәттә инде безнең битен барсы да җырлый. Бүздәк районында гомумән барсы да җырлый. Шуңа күрә әтием дә җырлый, картниләрем дә җырлый, әнием дә җырлый. Алар парлы итеп, матур итеп җырлайлар үзләренең Зәйтүнәкәй дигән җырларын. Менә алар да искә төшә хәзер. Шуларны да эшләсе килә. Аларның тавышлары бер-берсенә нык килгән. Менә Шиләбе шәһәрендә укуны башладым. Аннан укыдым Алан авылында башлангыч мәктәпне. Аннан укыдым тауларда, аннан укылдым Аланда, аннан тагын тауларда. Шулың белән уку Аллаһка тамамланды. Нишләп йөргән икән димебез? Мәктәп булмаган башта, тулы мәктәп. Шулай бит. Тулы мәктәп Алан авылында башта юк иде. Айрат, менә шул күңелдән индидер теге кыбырдап кына тора бит инде ул. Син шуннан кайсылар вакытта сәнгать училищесына да укырга кирегә барып караган елларың бар. Шулай бит. Шулай әти белән бардык. Безнең Гали Гаттауллин җизней безнең. Ул инде барсы белән танышы, сәнәк газетаны укыган булсагыз, журналны укыган булсагыз, анда сез аның белән танышсыз. Ул алып килде, без бит инде гел җырладык. Гел. Нинди бәйрәм булса җырладык, мәктәптә дә җырладык. Беренче класстан алып гармонда алып бирделәр, бәлки килеп чыкмады уйнарга. Ул алып килде дә без инде тыңнаулар үттек. Тыңнаулар үткәннән соң миңа әйттеләр: "Синең сәләтең бар, кил дә укы" диделәр. Без экзамен, без ничего. Бер экзамен дә кирәкме, бер нәрсә кирәкме, кил дә укы диделәр. Ну, һәрбер әти-әни бит үзенең баласына әйбәтлек, җүннелек тели. Җүнне җирдә эшләсен, җүнне тормыш көтсен дип, әлбәттә инде белмәйм, алар миңа әйтмәделәр барма дип. Әмма ләкин барбы әти-әнинең сүзенә кулак саласың. Шуны салып, әлбәттә мин нефтяной техникумга укырга кергә исәбем бар иде. Кирип булмады. Шул Октябрьский шәһәрендә экономический техникумны укыдым. Укып тамамладың һәм армия сафларында кайда хезмәт иттең? Армия сафларының армияга бардым. Армияда Клин шәһәре, Мәскәү астында Клин шәһәре бар. Шул Клин шәһәрендә хезмәт иттем. Армия сафларынан кайттың. Менә хәзер син шундый дәртле егетсең, шундый шәп кенә чакларың. Ай, кызларның, мен сиңа хәтта шундый сорау бирдем. Икәү сөйләшкәндә дә син авыл кызларына күбрәк күз салдыңмы, салучан булдыңмы, яки шәһәр кызларына? Әллә мин үзем дә шәһәр арасында буталанып беткән малай кебегрәк тоям, үземне күбрәк хәтта шәһәргә якынрак кебек тоям, табигатым белән дип әйттең. Шулай да хәзер калган кызлар бар бит инде. Әле әйтерләр, кызлар да тиякта утыралар. Мине дә затканы бар инде Айратның дип тә утырырга мөмкиннәр Бүздәктә. Бүздәктә калдымы берәр кыз? Ай, исемен әйтмәйбез инде. Юк инде. Гөлгенә ишетми. Ни өчен дигәндә, барыбер үзеңнеке, үзең белән аралашкан бер авылда яшәгән кызлар бит инде ул барыбер үзеңнекеләр. Үзеңнекенә бит инде тотынасы килмәй дигәндә. Ну, күршенең бит үрдәге дә каз. Шуңа күрә күрше кызларына күбрәк күз төшәдер инде, нәрсә дисәң дә. Кунакка кайтканнар. Кунакка кайтканнар, күрше кызлары барыбер кызыграк, ниядер шунда омтыладыр. Әлбәттә, менә шулай булай күбрәк шәһәр кызларын карайдыр инде. Шулай иттереп килә, өйләнер вакытлар җитеп, бик матур, бик кызыклы инде ул җирләре дә тукталып үтәсе килә Гөлгенәгә. Язмышны бәйләп киткән вакытларда, ничек әлеге дә баягы синең холкыңда шундый бер ни бар? Нишләп мин булдыра алмыйм? Нишләп мин түгел? Нишләп менә шундый бер ниндидер шундый тартып синең холыкны йөртә торган бер әйбер бар. Һәм инде син ничек иттереп аңа күз салгансың әле кушнаринка кызына? "Я не твоя конфетка" дип язылган язуга караш ташлагансың. Әйдә сөйлә әле. Менә бу җирдә бик кызыклы. Гөлгенәнең минем тормыш иптәшемне. Без таныштык интернет челтәрендә. Контактта аның элек бит инде статуслар язалар, әле дә килеп чыга башлады ул яңадан. Статусында язылган "Я не твоя конфетка" дигән. Һәм инде ниндидер сурәт, хәзер инде хәтерләмәйм нинди сурәт икән. Мин дә уйладым да, мен әйтәм, нишләп син минем конфетка түгел? Һәм мине бит инде бу дәртләндерде. Һәм инде танышып, безнең характерларда бер-беребезне тулыландырадыр. Чөнки мин ут, ул су. Ул тынычрак. Тынычрак, мин утрак. Шуңа күрә бер-беребезне тулыландырып, мин уйлыйм, мин гашык булдым. Ул кызыкайга. Күргәч, инде бу язма өчен генә түгел, күрү белән. Шулай. Күргәч, күрешкәник бу язмага чаклы.
Я язмага чаклы күрешкән идек. Күрештек без 26 июньдә 11 елда бу яшьләргә багышланган җыйны Кушнаренкода шунда бардык та Син нишләп йөрдең инде Кушнаренкода нишләп йөридең? Ну анда интернетта сөйләшкәсен чакырды инде, менә шундай бәйрәм була, килегез дип. Без инде бардык, Әнекәш белән, Ленат белән бардык та күрештек. Шуннардан соң инде я не твоя конфетка дип язылган статусына. Мен әйтәм, син минем конфетка буласың обязательно. Дуслашып күпме йөрдегез? Дуслашып йөрү хәтеремдә булса инде 1,5 ел йөргәнбездер. Менә күргән килеш, аралаша башлагач, өйләнергә карар кылганда кайсыдыр сыйфатына таянасың? Ни ошады Гөлгенәдә? Кайсы ягы үзеңә нык итеп күңелеңә тартты? Әлбәттә инде аның сабырлыгы. Аларның әнкәсеннән килә торган ул сабырлык, алар сабырлы. Бик эндәшмәйләр, мин кызучан, мин шаярам, эндәшмәй. Миңа инде ул мин анысына карамагандыр, мин аның белән рәхәт булдым. Үземнеке итеп тойдым. Бәләкәй генә, әле бит инде әйттем, ул миннән 10 яшькә кече. Шуңа күрә мин аны шул итеп гүл күгү яраттым. Гүл генә бит. Гүл генә итеп яраттым да бүгенге көнгә чаклы, Аллаһка шөкер, 2 балабыз бар, дөнья көтеп ятабыз. Мин әлбәттә бәхетле дип саныйм үземне. Айратны әйтергә кирәк, ул шын егетләрчә йорт салган, Кушнаренкода йорт салып, малай үстергән, агач утырткан кеше. Шулай бит үзе хатасы. Малай үстергән дип әле кышкырып сөйләмәбез, чөнки әле малайга 8 генә яшәр. Үсәсе бар әле. Алла бирсә. Менә бу әйтеп сиңа тәңгәл булып, ахырына хәтта яхшы булсын дип әйтеп куясы килә. Ләкин нәрдә әйтәләр бит, хатын кыз синең көзгең кебек диләр. Үзең ничек күрәсең килә, үзеңнән дә тора диләр. Хатын кызны үзеңә кулга, ничектер күңелгә ияләштерер өчен, хатын кызның халкына таяныр өчен, халык фигылен аңлар өчен диләр. Бу нәүбәттә сез икегез ике төрле булгач, хәтта сез банкетлар башта бергәләп тә үткәреп йөргәнсез. Ул бит инде тыйнаграк холыклы. Син бит инде менә сикергәләп тора торган кебек, теге там темай саңары кебегрәк. Шуңа күрә ул ялчанрак булып, юк, мин бу эшкә бүтән алай алынмыйм, үземнең төп менә дигән эше бар бит инде икътисадчы, шулай бит инде. Менә бу яклап ни әйтер идең син? Шулай да көзге дип әйтә аласыңмы? Син менә үзең теләгәнчә генә алып бара аласыңмы? Аның холык фигылен язмышта бит төрле хәлләр була. Дөрес, дөньяда төрле хәлләр була. Табак саутада шалтырамай тормай инде без әлбәттә сүзгә дә килешкәнебез булды. Ул инде сабыр дип әйттем бит. Сабырныкы бит ул җыела да бер мәлне килеп чыга. Минеке әйттем дә, битте дә, онытты да. Аныкы шулай. Төрле хәлләр булды. Банкетларга да бергә эшләдек, банкетларда да, мәҗлесләрдә дә бергә эшләдек. Бик яхшы эшләдек, алама эшләмәдек. Әмма ләкин анарга бу якын булмады. Бу мондый тормыш якын булмады. Чөнки әлбәттә инде ничектер кеше арасында алып барганда бит, менә мин видеолар төшерәм бит. Менә кызык, салаватны пародировать итеп, аларга ул бик якын түгел, чөнки әзрәк оялалар. Миндә оялу да бар. Кызык бит. Оялу булса да, ул инде үзенең яраткан фигыле эше, ул әлбәттә икътисад. Ул бүгенге көндә уның эшләгән эше дә әйбәт. Ул бүген баш бухгалтер 4 ел районында бөтен менә 5 филиалга, бер суда баш бухгалтер шунда эшли. Анарга ошай. Үзенә мин булай дип әйтәм. Ул аның үз эше, минем үз эшем. Яраткан эшенә ошай икән, эшләсен әлбәттә. Кысылмый дигәне кайбер вакыт кыстырасы да килеп китә торган чак була бит. Менә әйтәсем килә, хатын кызда ни мөһим? Җырыңны менә әле күтәрешеп, син алып барган менә бу юлны, син акча тапкан матди якны, барыбер син бит шаярып кына йөрмисең, матди ягыңда кайгыртып дөньяңны корасың, йөгерәсең. Шул вакытта синең белән бер сөйләшкәндә, аралашканда булай дип әйткән идең. Мин килештем ул сүзләр белән. Хатын ират, хөрмәт көтә, үзенә карата күтәрешү көтә, җанын күңелен аңлау көтә. Менә шул әйбер җитешмәгәндә кыйнрак була дигән идең. Бүген ни әйтә алабыз? Менә бу шушы сабырлык турында. Әлбәттә инде, чынлап та, мин бит Кушнарин кешесе түгел, Кушнаринда тумам. Мине Кушнаринныкы диләр, мин Кушнаринныкы түгел. Мин Бүздәкнеке, минем улым әйтмәшли, Бүздәк это вселенная. Ул Бүздәктән китсәң дә, Бүздәкне үзеңнән чыгарып булмый. Шулай да, мин Кушнарин районында җир алып, сазлыкта булса да, балаларга якын булсын дип, мәктәп янында алдым, шунда йорт төзедем. Аның кырыена төзүк мунчасын. Бүгенге көндә Аллаһка шөкер. Әлбәттә, кнопкадан ачып капкабыз ачыла. Яшәбез бик яхшы. Теләгән җиргә барабыз, теләгән нәрсәне ашыйбыз. Но нәрсә әйтәс килә? Мин бит җиңсез ганып эшләй башладым димен. Һәм инде мин нәрсә өчен эшләй башладым? Без бит авыл малайлар, безгә чынында күп кирәкми. Без аны сәндерәдә дә җыклый алабыз кирәк булса.
Әмма ләкин мин гаилә дип тырыштым. Гөлгенә дип иң беренче, аннан балалар дип тырыштым. Һәм мин алардан ишетәсем килә, ничек дип әйтим, рәхмәт түгел бу. Бу әйтәсе килә, танылу көтәсе килә. Син бит безнең өчен дип, рәхмәт дип әйтсәләр, әлбәттә син дөньяда иң бәхетле кешеләрнең берсе булыр инде. Менә миннән күпләр сорайлар, Нойлабай Шаймардановның Яңгырак атлар исемле җырын алдым бит. Әйе, бик матур. Шунда шундый сүзләр бар. Атларга һич ишермәгез суларның салкыннарын, салкын сулар сүндерә бит йөрәкнең ялкыннарын дигән. Һәм инде менә ниядер үземә салынды шул сүзләр. Күңелне сүндермәгез. Әлбәттә хатын кыз гына түгел, хатының синең яраткан кешең сиңа матур сүзләр әйтсә, әлбәттә син күккә очасың. Син тауларны әйләндерергә әзер булган шикелле буласың. Менә бу җирдә үзем дә диккать белән тыңладым. Мин күңелен дә аңларга тырышып сөйләшәмен Айрат белән. Бүгенге менә бу чыгышың дип әйтәсе килә, бу сорауга җавап. Бөтен гаиләләргә дә кагыла, Айрат. Менә тыңлап утыралар, хәтта миңа да кагыла ул. Без сүзләрне иртәгәгә калдырабыз. Әле генә түгел кебек ул гомер. Берәр вакыт әйтелер әле кебек ул. Менә шын шулай ул. Минем тәҗрибәгә дә таянып әйе дип тор. Шуңа күрә мин монсында килешәм, син яшь кеше буларак бик дөрес фикер. Бүген әйтик бер-беребезгә. Бүген җылытыйк җаныбызны. Бүген яшик гөрләшеп. Бүген канатландырыйк бер-беребезне. Эй кызлар, жәлләмик иратларга җылы сүзләр. Без өйрәнгәнбез инде аларны күбрәк. Шуңа күрә Айратның бер шәп ягы бар, ул булай ди. Ачуланышу, шулай ук шәп Зифапа, дуслашканда әйбәт ул ди. Шулай бит? Чынлап та, ачуланышу авыр инде. Әмма ләкин бер әйбәт ягы бар. Дуслашу рәхәт. Киш булса дип булай дияр. Бендәр безне, түшәк безне дуслаштыра дип. Рәхәт кеше. Инде Гөлгенәдән китәрбез. Гөлгенә белән булган матур тормышларыгызга хәйран тыңлап утырам һәм күз тимәсен дип әйтәсе килә. Матур итеп балаларны, матур итеп тормышларга озатып, тирән картлыкларга кадәрле гөл кебек итеп яшәргә булсын. Сәхнә. Бүгенге сәхнә. Сәхнә дигәчтә син җырчыларны, менә үзең күреп үскән җырчыларны җырын алда өйрәнүдән бигрәк кумирларыңны дип әйтәсе килә. Менә әйтеп үттең бит инде өчесен. Кумирларыңны тиз үк җыры белән бергә йөреш хәрәкәтләренә хәтта эләктереп аласың да, шуннан үзеңә теге җырында өйрәнергә карар кылып, ничектер кешелеккә чыгарасың. Мин моны бәйрәмнәрдә дә күп күргәнем бар. Айрат, Айдар булыйк әле әзрәк. Карыйк әле. Ай килештерә. Айдар абай дигән шундай йомшак бит ул. Ни эшләйсең инде? Зифа апа, чын күңелдән сиңа әйтәсе килә. Әлбәттә син шундай күңелле кеше. Шундай, синең хөрмәткә моны Нагаева касабасына исем бирделәр микән? Зифа Нагаеваны кылып уйлап йөрдем мин аны башта. Шуңа матур төзегәнсең, рәхмәт сиңа. Шул кадәр Нагаева матур бит ул, матур. Нагаева. Нагаевага реклама ясыйбыз. Нагаева. Бер-ике ел булса да Айдар булып җырлап ала әле шул җирдә. Мин сине гомерем буена ашыгылап бармын җилләрдән, өзелсә барасы юлларым, урырмын мин күпергелләрдән. Менә шундый кеше Айрат Гәрәев бездә кунакта. Айрат, сәхнә тормышына бары якын айдың хәзер. Айдар абый белән һәм Салават абый турында сүз әйтәсе килә. Ни өчен менә аларның җырларын җырлаганда мин уйлыйм, аларның харизмасыз, аларның хәрәкәтсез җырлап булмый ул җырларны. Зинхар өчен алар ачуланмасын иде. Чөнки алар безнең өчен легенда. Без аларның җырларында үстек, аларны җырладык. Мин бит инде иң беренче нәрсәдән башланды бит инде. Машинада йөрибез, машина алдым да, теге тавыш әйбәт, кассетаны куябыз, Салават абый кушыласың. Не, мин Салаваттан яхшырак җырлайм бит. Бардым да, Юлдашның студиясында минусына яздырдым да. Машинага кабыздым, тыңлайм үземнең җырлаганымны. Мен әйтәм, нинди мәсхәрә бу? Бу бит мин түгел. Мин җырламайм идем дип уйлыйм. Кушылып та җырлаганда, ох син нинди король. Сулары киткән чакта киек казлар да кайта. Читләрдә гомер итүем шул җанымны моңайта. Саныдугач җырсуза безнең авыл көенә. Аерылып төнлә йолдызларда төшә авыл күленә. Төшә авыл күленә. Сәхнәгә тартылу җыр яратудан. Бүгенге көндә синең юбилей тантаналарында да алып баручы буларак эшләвеңдә, диджей буларак эшләвеңдә син барысында кулыңнан килмәгәнең юк синең. Эшләгәндә син күбрәк җыр
белән бергә алып барасың. Бу күңелеңә шулай хушмы, шулай тәкъдим итәсең, кешеләргә охшаганны тоемлыйсыңмы син? Бу хакта да әйтеп үтик әле, бик кирәкле халыкларыбызга кирәкле хезмәттә бит ул Айрат. Чынлап та, менә мәҗлесләр алып барганда кеше бит хәзер әйтик конкурслар сатып алмый. Ул сатып ала үзенә настроение, әлбәттә кайф сатып ала. Шуңа күрә мин уйлыйм, һәрбер җырга, һәрбер мизгелгә бар бит җыр безнең. Әтигә әс. Чынлап әйткәндә, әнигә күп, төрле хәрәкәткә, бөтен нәрсәгә җырлар бар, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә конкурслар бик мөһим түгел хәзерге мәҗлесләрдә. Хәзер инде кайф, ничектер шундый ук аура алып килсәң кешеләргә, аларга рәхәт, алар ләззәтләнеп утыра. Алар бит килмәйләр теге гаршыкка утырып, ыштан салып, тигеләйтеп, булайтып уйнарга, өстәл астында нәрсәләр эшләргә килмәйләр алар. Алар ял итәргә, ләззәтләнергә, бер-берсе белән сөйләшергә, әлбәттә инде моңлы җырлар тыңларга киләдер дип уйлап, мин үземчә менә күбрәк җырлар белән эшләйм инде әлбәттә. Калган алымнарын без сөйләп тормыйбыз. Бик күрәсегез килсә, мин аның белән бик күп тапкырлар эшләгән кеше, искитәрлек матур. Шакырасыз да инде, карыйсыз да, һәм күңелегез булып та хушланып та кала. Шулай бит Айрат. Инде җырчылар тормышында сәхнә үзгәрә көннән-көн, менә яңалардан әле ретро җырларга да кайту башланды. Синең сәхнәдә булган тормышка карап ни ошый, ни синең күңелне кыра бүгенге көнне. Менә яшьрәк кеше, сәнгати күңелле кеше буларак та иштәс килә утырды. Нәрсә дигәндә миңа гел күңелне кыра, менә популяр җырлар булган, элек кемдер җырлаган, җырларны яңартып үзләренчә эшләргә тырышкан кешеләр минем күңелне шунсы кыра. Чөнки оригиналдан да яхшырак эшләү мөмкин түгел. Син анарга булдыра алмайсың икән, тотынма. Тотынгансың икән, җиренә җиткереп эшләргә кирәк. Оригиналдан да яхшы итеп эшләргә кирәк. Шул күңелне минем кыра. Мин инде әйтәсем килми кем нәрсә эшләгән. Шуннан соң тотыналар бер-берсе белән алдышырга, талашырга, кемдер судлашырга да. Бу әлбәттә инде пиар эшләй торган әйбер, әмма ләкин миңа менә шушы хас түгел. Мин яратмыйм аны пиар дигән әйберне. Әлбәттә инде дуслыкта, матурлыкта булсын иде шушы сәхнәнең һәм инде әлбәттә инде безнең иҗатның ягы. Булмаса инде андый көрәшләр, ямсыз мизгелләр. Дуслык дигәндә син әллә уйланырга калдырып, бар кеше дә алай әйтә алмый. Мин сиңа сорау бирдем. Дуслыкка карашың ничек дигәч, син булай дип җавап бирдең. Дуслар алар вакытлыча кирәкле булып килгән кешеләр язмышында. Менә бу бик гәпләшә торган җавап. Менә ни әйтер тапшыру эчендә, Айрат? Нәрсә дисәк тә без бит инде әйтик, дөньяга дөрес карыйк әле. Чөнки дуслар бит инде ул барбер нәрсә дисәң дә үзенең карашың белән бергә бер яклы булган кешеләр. Кемдер путешествие итәргә ярата, әлбәттә инде путешествие итәләр бергә. Менә шундый дуслар. Дуслар дип күпләр йөрергә мөмкин, әмма ләкин чын дуслар ул бит инде дөньяда барсадан беләдер дип уйлыйм мин. Алар бармак белән санаулы гына. Чөнки менә минем барбер, мин аның чын мәгънәсендә дус диярим. Анарга тәүлекнең төрле вакытында шалтырат. Менә шулай булды. Киләл дисәң ул килә. Менә шундый дуслар, алар бигәз, алар бик юк, аларны һәм инде саклап торырга кирәк. Калган танышлар, алар кирәкле вакытлыча кешеләр. Хәзерге менә мин үземнең дусларым дип йөрим, Алмаз белән Айдарны. Алар белән аралаша башлагач мин дөньяга да әзрәк карашым үзгәрде, чөнки алар шул кадәр якты, шул кадәр мөлаим, шул кадәр менә без алар белән минемчә бер волнада кебек, бер дулкында кебек үземне хис итәм. Менә син әйтәсең бит, нишләп син эшләй башладың? Менә алар да миңа шундый дәрт бирә, шундый көч бирә. Айрат, не моны эшләмәйсең, не булай эшләмәйсең. Синең кулдан килә бит. Менә шундый дәртләндерү җитмәйдер я. Алардан менә шундый дәртләндерү кирәк. Алар синнән бер нәрсә көтмәй. Әйбит. Алар миңа, не шуны эшләмәйсең? Әйдә булай эшләйбез. Әйдә булай эшләйбез. Атлар исемле җырга да бит Алмаз аранжировка язды. Ул эшләде. Минемчә бик матур килеп чыкты. Шул. Туганлык дуслар арасында әле ошамаган кеше булса, бармыйм бу юлдан аның белән. Калдырдан китәсең. Туганны күңел кайтулар булса да, үзара низаклар булса да, ярты юлда ташлап китә торган түгел. Ул синең теге авыр чимаданың түгел. Ул кан белән бергә килгән атай инәйдән бер туган, ике туганнар арасында бик көнләшүләр барлыкка килә башлады. Кемдер кулыннан килә. Яңа йортлар өйә, акчасында таба, матди якларын, машиналарын шәпләрендә, кайсыдыр туганның бик кулыннан килеп бетәлми, аралар суына. Бу хакта туганлык турында нинди уйларда яшисең син?
Әлбәттә, инде туганнар белән очрашу ул бер зур мизгел, бик шатлыклы мизгел. Гел шатлыклы мизгелләр белән генә очрашырга язсын иде дип теләс килә. Мин мәчеткә йөри башлагач, хәзрәт шундый бик яхшы сүзләр әйтте. Син кешедән бер нәрсә дә көтмә диде. Син үзеңнең тормышың белән, менә шәхсән үзеңнеке белән генә хатынмы, балалармы, берсеннән дә көтәргә түгел. Үз дөньяң белән яшә һәм үзең аларга кысылма дигән. Менә мин шундый сүзләр килде дә һәм мин шулай дип беләм. Берсенә дә көнләшергә дә түгел. Һәрберсе үзе булдыралганча яши, ничек белә шулай таба. Шуңа күрә минем туганнар арасында, мин бит шәһәргә чыгып киткәч, минем туганнар белән аралар өзелде диелмәйм, но элек бит телефон белән алай аралашу юк иде. Күп юк иде. Хәзер генә ул күбәйде. Хәзер инде туганнар белән күбрәк аралашабыз. Алар да миңа яза, статусларга да яза, бәлки кайсылар оялып та куядыр инде мине шундый эшләр эшләгәнгә, видеолар төшергәнгә. Белмәйм, туганнар белән барсы белән дә әйбәт мөнәсәбәт, Аллага шөкер. Бик матур тукталыш ясала башлады. Хәзрәт әйтте дип, Аллаһка ышанасыңмы? Һәм ул синең күңелеңдә, җаныңда нинди урынны били? Син әле әзерме ул якка һәм ышанасыңмы Аллаһка? Әлбәттә, без Аллаһ безнең бәләкәйдән ул күңелдә. Чөнки минем картны 5 мәртәбә намаз укыйдыр. Минем энем Ленат, ул аның белән бергә укыйдыр намазны, ул бөтен аятларын да белә. Мин инде белеп бетермәйм. Соңгы арада шулай ук Алмаз белән, Айдар белән мәчеткә йөрибез җомга сайын, тырышабыз инде булдыралганча. Анда баргач, үзеңнең күңелең тынычлана. Анда хәзрәт сөйләгән әйберләр чынлап та һәр вакытта да тормышчан, һәр вакытта да дөрес итеп сөйләй торган әйберләр сөйлиләр анда. Син тынычланып чыгасың, җиңеләеп куя. Берсенә бер нәрсә көтмәйсең. Үз тормышың белән яшәйсең, матур итеп. Шуңа күрә мин ышанам инде Аллага күптән. Мин Алла белән һәр вакыт булдым. Һәм инде нәрсә дисәң дә тормышта бер әйбер минем гел сеңде, без бит мәҗлесләрдә күп йөрибез. Бер мәҗлестә прабзый булай диде. Син кич белән яткач үзеңә сорау бир. Син гаиләң өчен нәрсә эшләдең бүген дип. Чөнки кешене син алдай аласың ди, ә үзеңне алдап булмый ди. Менә мин шул үземә кагыйдә әйтеп алдым, һәр вакытта кич белән яткач үземә шундый сорау бирәм. Нәрсә эшләдем мин бүген гаиләм өчен дип. Шул. Шулай да менә бөтен яклап та алып барга гаилә ягында агнадык, бу якта сәнгать ягыннан матур гына китеп барыш юлы. Мотиватор кем сиңа? Менә яки син үзеңдә генә көч табып, шуны чыгарга тырышып, шундый юллар сайлап, ныкышмалы хезмәт итәргә кушасыңмы айратны? Яки инде синең кемнәрдер сиңа мотиватор була алалармы? Яки бардыр да андый мотиватор? Үзеңә бер хыял куярга кирәк. Бу җитмәслек. Бу җитмәслек түгел, менә ничек дип әйтеп, реальный тормышка ашырдай хыял. Үзеңә куясың да һәм шунларга таба алга эшләйсең. Минем бар бер җыр хыялларның чиге юк дип атала, ләкин барсы да безнең кулда. Шуны куясың да һәм менә әйттем бит, көндә саен кич белән яткач үзеңнең башыңда уйлайсың. Нәрсә эшләдем мин бүген? Шуның өчен дә. Хыялыңны тормышка ашырырга нәрсә эшләдең? Һәм көндә саен уйлап, кичтән уйлайм да, икенче көнгә шуны эшләргә тырышам. Качакта килеп чыкмый инде, но качакта килеп чыга. Үзең яшәгән заманны яратасыңмы? Ни күләмдә яратасың? Үзем яшәгән заманны яратам. Чөнки бүгенге көндә бөтен мөмкинчелекләр бар, үзеңне әйтеп татарча дип әйткәндә реализовать итәргә. Үзеңнең хыялларыңны, үзеңнең көн күрешеңне тормышка ашырырга бөтен условиялар да бар. Шуңа күрә мин үземнең яшәгән заманны яратам әлбәттә. Проблемалар була, авырткан җирләр була. Менә гел айратка ышанган икәнеңне күреп утырам. Үзеңнең хыялларыңа ышанасың син. Бу бик матур. Менә бу төп мотиватордыр да әле. Син хыялларыңа, син куйган максатларыңа ышанасың, шулай бит. Ләкин менә авыр көннәр була бит, барыбер җимерелеп торасың, күңел күтәрелеп китә алмый. Шул вакытта берәрсенә мөрәҗәгать итәсеңме, шалтыратасыңмы? Ни сине аякка бастыра кыен вакыттан? Машинага утырасың да, яраткан җырыңны 100% кайшасың да, шунарга кушылып җырлайсың да, бер җылайсың да, кеше күрмәгәндә бөтенесе дә басыла. Нәрсә дигәндә, тагын бер сүз миңа гелдә хәтердә тора. Гробыңның крышкасына җир төшмәгәндә, бөтен нәрсәне дә җиңеп була бу дөньяда. Бер нәрсәгә төшенкелеккә бирелергә түгел. Чөнки менә дөньяда бөтен нәрсәне дә җиңеп була. Вакыт бөтен нәрсәне лиш итә.
Шуңа күрә бер нәрсәгә төшенкелеккә бирелергә түгел дип уйлыйм. Менә Аллаһка ышанабыз дип сөйләштек бит. Синең язмышыңда әйттең бит инде үзеңне генә гаепләргә кирәк. Гаепләрлек әллә ниләрдә юк, бик матур гына барасың. Әлеге вакытта җаныңда борчып торган үткәндә калган берәр вакыйга яшиме? Күңелеңдә әлеге вакытта нинди борчулар яши синең? Ниләр синең әле һаман да тукталышта калмаган, уйландыра торган борчуларың бар күңелеңдә? Бәлки ярагына булып торганнары бар. Мин ул яктан берсен белән борчуларың, әтиеңнең сәламәтлеге хакында борчуласың, әниеңнең сәламәтлеге хакында борчуласың, шулай бит? Чынлап та киргә кайсы бер мизгилләрне кайтарасы килә, әмма ләкин аны кайтарып булмый инде. Яшьрәк чакта менә шәһәргә чыгып киткән чакта да ниядер әтәй инде миңа полициягә кер, эшең җиңелрәк булыр. Нигә мин тыңламадым икән аны дип тә уйлыйм, чөнки бүген уже пенсиядә булган булырым. Һәм бүген утырып әтәй белән сөйләшәсе килә, әмма ләкин аның сөйләшергә мөмкинчелеге юк. Шуңа күрә югалтмагыз вакытларны. Әйттем бит инде, нәрсә булса да үтә. Бүгенгесе көндә булса утырып сөйләшерим әтәем белән, әмма ләкин ул сөйләшә алмый, фикерен дә әйтә алмый. Мин аның белән утырып сөйләшәм үземчә. Но уже җавап юк. Җавап юк. Җавап юк. Диалог юк. Диалог юк, җавап юк. Ул инде үзенчә күрә дөньяны, мин үземчә күрәм. Ничек булса да Аллаһка шөкер бүген нәрсәдер, ниндидер җитешлекләргә җиткәнбез. Мин аны шатланып кына торам аның өчен, әлбәттә. Бүгенге көндә иң зур максатларым минем, әлбәттә инде минем балаларым. Мин балаларым белән яшим. Һәм инде сәламәтлеккә килгәндә без барыбыз да әти, әниләр озаграк безнең яныбызда булсын иде дип тырышабыз. Һәм инде кичә генә синең белән сөйләшкәннән соң шундый уйларым башка килде. Минем балаларымның әнисе озаграк аларның яннарында булсын иде дип мин үземә шундый бәләкәй генә максат куйдым. Элегрәк тә мин аның белән яшәй берим. Бүген менә шушы минем максатым үзенең өлешен алды. Үзенең формулировкасын алды. Минем балаларым янында әниләре озаграк булсын иде дип нәрсә теләгән, әлбәттә тырышканча алырга тырышам, бүләк итәргә тырышам. Сәламәтлеге өчен дә кайгырырга кирәк. Менә шундый максат белән мин уйлыйм, бер тормышымның бер максаты менә шунарга әвереләчәк. Сәнгать юлыннан китик, әти дип сорау бирсәләр балалар, ни дип әйтер идең? Үз вакытында миңа әлбәттә инде әти, әни дә бит инде шундый, балаларына яхшылык булсын. Бүген инде миңа әти нәрсә сөйләде, шуны бирергә тырышам инде, шулай үземдә мин каршы килмәсәм. Мин нәрсә эшләсәләр дә чын күңелдән ярдәм итәргә тырышырым. Чөнки нәрсә эшләсәң дә яратып эшләргә кирәк. Нинди шөгыль эшләсәң дә, кулыңнан нәрсә килә, шуны яратып эшләсәң, психологлар булай дип әйтә бит. Әгәр дә син үзеңнең яраткан эшеңне акча китерлек дип эшләсәң, син бәхетле диләр. Акча дигәндә менә көннәрдән бер көнне айрат уянды, ис китәрлек. Әйтмибез инде миллиардерлар, ләкиннәр дип байып киттең. Бик ката. Белеп булмый дөнья хәлен, шулай бит инде. Кайсы якка, нигә сарыф итәр идең акчаларыңны? Нинди хыялларың тормышка ашырыр идең? Минем бүгенге көндә бер хыялым ул фатир алырга Уфада. Ошаган җирдә яхшы фатир алсам, миңа бүтән тормышта мин уйлыйм, перевердә кирәкмәстер дип уйлыйм. Менә шундый матди яклап. Әлбәттә инде матди булмаган яклап ул балаларымның бәхете. Менә балаларымның бәхетенә бөтен нәрсәне салыр идем. Тырышыр идем шуның өчен. Җитди яктан бик матур җаваплар алдык та, хәзер кыскарак сорауларга табан китик әле. Ярату, мөхәббәт, аз гына, кыска гынамы җырларда бик матур итеп җырлыйсың син, мөхәббәт җырларың бик матур синең. Син аны менә өйләнгән күзлектән генә түгел, дөнья күргән бәләкәй генә тәҗрибәң күзлегеннән нәрсә дип әйтер идең? Бәлки миңа да яшь кешедән ишетеп аны саклар өчен ниләр кирәкне, алымнары кирәк булыр, бәлки биредә утырган тамашачыларыбыз, телевизор караучыларыбыз да. Син яратасың икән, ярат. Кешедән нәрсәдер таләп итмә. Ярат. Яратасың икән, ярат. Кемнедер бәхетле итәргә туа, кемдер үзен бәхетле итәргә, әйтмим кычкырып, кем күбрәк бу хакта уйлана, үзен бәхетле итәргә генә тырышып. Син шушы урталыкта бәхет ни дигәндә тагын бер тапкыр нәрсә дип ассызыклар идең? Бәхет ул күңел тынычлыгы иң беренче. Күңелең тыныч булса, син уйлыйм бәхетледер дип. Айратның көн графигы. Ай бер туктаусыз йөгерә ул көн графигы. Минем шундый әйткәндә төн керсә миңа авыр мизгел. Чөнки уйларым мине ниядер
гел баса уянам да сағат 4-тә тегесен уйлайм, монсын уйлайм. Не кирәктер дип үземне дә әйтәм инде тагын. Нәрсәгә син аны уйлайсың соң? Тырышам этеп җибәргә. Юк, бары уйландыра, иртәгә нәрсә эшләргә. Менә көн графигын инде 6-да уянам. Кызымны мәктәпкә илтәм. Менә 300 метр кызымны инде ярата. Илтеп куйган хатын-кыз шуны ярата бит инде. Внимание ярата. Малай үзе йөри. Хатыным да минем белән бергә эшкә чыгып китә. Шул эшләйбез дә, аннан соң арасында яздырабыз, дуслар белән күрешәбез, менә мизгелләр соңгы арада Аллага шөкер, миңа ошаганча минем тормышым бара. Әйтик, сәнгатькә бирелдем бит күбесенчә. Шул Спортка караш. спортка караш, спортны кирәкле бер көнне бер 15 минут булса йөгерсәң, күпкә рәхәт. Менә әйтәләр, ябыктың. Спорт ябыктырды. Менә бит. Моннан тыш, киләчәктә Айратны ничек күз алдына китерәсең? Менә була килә синең. Менә мин карыйм, синең максатларың тормышка ирешә килә. Киләчәктә син Айратны ничек күрәсең килә? Мин теләйм, минем улым минем белән горурланса, миңа бүгенге көндә иң зур максат шул булыр иде. Социаль челтәрләр белән башладык, һәм моның белән тәмамлыйсы килә. Һәм бик кызыклы итеп алып бару башланды синең тарафтан. Туктала күрмә дип әйтәсе килә. Мин иртән торгач бер кая керергә әле вакытым булмаса да, лентаны булай итеп Айрат бүген нәрсә менә бу, ни хакта сөйли? Димәк, кызыклы кешегә шулай бит. Шуңа күрә анда бит инде бар, хейтерлар дигәннәре дә бар. Анда бик үз итмәгәннәр дә бар. Анда бик андый мондай хоп күрмәгәннәр язып куйганнар да бар. Шуларга син җавап бирергәме, җавап бирәсеңме, яки син ничек дип әйтим, ташлап китәсеңме алар Хайтерлар иң яхшы безне үстерә торган кешеләр. Чөнки ничек дисәң дә, лесть ул әйбәт. Теге мактасалар рәхәт. Әмма ләкин хайтерлар төрттереп җибәрсә, син яхшырак эшләргә тырышасың. Һәм хайтерларга нәрсә әйтәсе килә? Сез үзегезне карагыз, үзегезне. Кич белән жуынып ятканыгызны беләсезме, юкмы? Шуны әйтәсе килә. Үзе сорауын бирде, үзе җавап бирде. Айрат, менә Зифа Нагаева урынында булсаң, Айратка тагын нинди сораулар бирдең? Бик кызыклысың син. Машинаңны алмаштырырга уйлайсыңмы, юкмы? Әйдә җавап бирик. Машина бик ошый алмаштырмыйм пока. Әлбәттә, инде хыяллар комфорт яшәс килә. Әйттем бит инде, Аллага шөкер, безнең дөньябыз корылган, мунчабыз күреп торасыз видеолардан, Аллага шөкер, барсы да әйбәт. Чыгып китәбез, һәрберебездә машина бар. Теләгән җиргә барырга тырышабыз, ял итәргә. Шул. Күпме сөйләрсәң дә күңел була торган түгел. Менә шундый геройларым була. Берсендә үпкәләтәсем килми, чөнки мин Айрат белән бик күп тапкырлар бергә эшләгән. Тантаналарда да моны күрәм һәм моңа ирешәбез. Айратны миңа беләсезме, бүгенге сөйләшүдә ни ошады аның тарафыннан? Күпләрегез теге якта аңламагандыр. Чөнки без аның белән аралашканда туган белән аралашкан кебек сөйләшәбез. Ул син, Зифа апа дип сөйли. Безнең итәгатьле дип ерактанрак аралашканнар сез дип тә сөйләгәнне сез беләсез. Һәм күпләр теге якта әйтерләр дә, Айрат, Зифа апаңнан ничә яшькә кечесең, син дип әйтәсең. Менә шул син дип мөрәҗәгать итеп аның шалтыратулары һәм аның белән минем белән матур иттереп сөйләшеп, бер-беребезгә кирәкле булуларыбыз бирегә алып килде. Һәм мин аны чын күңелдән, ихластан сезгә дә тәкъдим иттем. Шундый егетләребез арада күбрәк булсын. Фәһим алам, үземдә сезгә дә әйтәсем килә. Айратның уенча булай бит. Холодильникта ризыгың булса, өстә матур киемең булса, йөрегән машиналарың булса, салган йортың булса, үстергән балаларың булса, бу бәхет. Әмма аның уйлавынча ул гынамсың бәхет. Йөрәгеңдә булган илһамыңны, хыялыңны тормышка ашыру бәхет. Шулай дип тәмамлыйсым килә. Һәм әйтәсем килә, саубуллашып килүенә, вакыт бүлүенә рәхмәт әйтеп, әйе, кешеләрдә эзләмик, чагыштырып үзебезне. Тискәре, ансы бөтенләй кирәк түгел, яки яхшы якларын. Чагыштырмыйча гына үзебез булып калыйк. Үзебезнең яхшы якларга табыныйк. Һәм табыйк үзебездә яхшы якларны. Бары, һәрберебездә, һәр кайда, һәр күңелдә, һәр йөрәктә. Үзең булып кал дип матур теләктә каласым килә. Һәм бәхетле бул. Сәнгать күгендә әле барган юлыңнан югарырак үрләп, матур нәтиҗәләргә иреш. Шундый теләктә әлегә сау булыгыз. Әгәр дә инде YouTube каналында Зифа Нагаеваның шәхси битенә әледән-әле кирип карыйсыз икән, яраткан тапшыруларыгызда геройлар белән очрашасыз икән, тиздән шулар арасында Айрат Гәрәев та пәйда булачак. Бергә булыйк. Сау булыгыз. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Шербет»
приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.